татар мәктәбендә була бу. Шуның өчен китердек. Кайда шаталар, яхшы директор, яхшы учителләр. Әле хәзер балаларыгыз Самарда башка мәктәптә укыдымы? Әйе, икенче мәктәптә укыйм. Ерак түгелме соң монда килеп йөрү? Монда бар инде. Иртәбез китергә туры килә инде. Әле укый гына башладымы? Беренче, икенче класска китә, беренче, бишенче класска китә. Монда киләсез киләме? Ерак бит монда килеп йөрү. Мектепте 496 бала укый. Безнең мектептә проектный мощность ул 396-га шулай 100-ге меньше запланировано. Хәзер балалар саны елда арта. Ата-аналар балаларның теләкләре бар, безнең мәктәптә укырга урын җитми. Менә хәзер инде 2нче ел менә шул эшне алып барабыз. Менә бу безнең күрше бинаны алырга дип хәзер инде менә 1нче январьдан ул бинаны безгә тапшырдылар инде в оперативное управление. Рехпалатадан без документларны алдык инде, хәзер законный менә бу бина безнеке. Хәзер без проект эшләрен инде хәзер карыйбыз. И менә губернаторыбыз обещает инде, вәгъдә итә проектка кертергә. Чөнки анда реконструкция күп акчалар кирәк. Анда деревянное перекрытие, пожарникларда инде Роспотребнадзор балаларга анда хәзер укырга әле пока ярамый. Квадрат метр анда хәзер 1,5 чамасы. Без әле менә планлаштырабыз анда ул 2 катлы, 3нче катны тагын ясатырга пристрой. Ну и где-то, наверное, менә хәзер безнең бина белән бергә на треть, наверное, без менә проектной мощностьны увеличиваем. Анда гадәти сыйныф бүлмәләре булачакмы, я булмаса нәрсәләр планлаштырылган яңа бинада? Әлбәттә, сыйныф бүлмәләре, аннан соң тагын менә пристройда без планлаштырабыз. Ашхана, спортзал, актовый зал.